Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, исәнмесез. Саба дулкыннары телевидениесе чираттагы атна информацион программасын карарга чакыра. Бүген 27 июль, җомга көн, район тормышы турында алдагы минутларда. Районыбыз биләмәсендә чисталыкка аерым әһәмият бирелә. Узган атнада Саба шәһәр җирлегендә Чиста яр акциясе кысаларында Сабинка елгасы яр буйлары чүп үләннәреннән чистартылды. Бу атна башында исә Сабаның иске зиратында бердәм өмә үткәрелде. Байлар Сабасының Гали Закиров урамындагы зират иң борынгылардан санала. Бүгенге көндә ул ябык булса да, карап тору, исән булганнарның изге бурычы. Чөнки биредә күпчелек халыкның әби-бабалары, әти-әниләре, туганнары җирләнгән. Мәңгелек йортны чиста тоту, һәркем өчен җаваплы да, саваплы да эш. Халык телендә Иске зират дип аталучы бу изге урында язын, җәен, көзен дә даими өмәләр булып тора. Бу атнада да бу хакта игълан булгач, һәр оешмадан бердәм рәвештә хезмәткәрләр килеп, чистарту-җыештыру эшләрендә катнаштылар, урман кебек үскән чүп үләннәрен, агач-куакларын чабып түктеләр. Бу безнең иң иске зиратыбыз. Бу безнең хөрмәткә лаеклы. Чөнки безнең сугыштан соң үлгән туганнарыбыз шушында җирләнгән. Алар өчен, безнең өчен хәзер бүгенге көндә бөтенесе дә тарих. Бу тарихны без саклый белергә тиеш. Шуның өчен безнең хакимият кайсы яктан гына булса да тырыша. Менә үзегез күреп торадыгыз, шушында нинди юан-юан агачлар үсә иде. Сынып, әмма картаеп, алар бөтенесе сынып, иелеп төшәләр иде. Җыештырасы була, елның елында агач кисеп үсеп. Бу иске зират безнең иң борынгы зират. Буның кайчан башланган төгәл әйтүче юк, төгәл белүче юк. Менә шушы зиратта бүгенге көндә без өченче тапкыр өмә оештырабыз быелгысы елны. Узган ел өч тапкыр оештырылды, быел да. Чыннан да вакытында карап тормасаң, клюн дигән нәрсә бар, сез аны барыгыз да беләсез. Менә шуның өчен барыгызга да бердәм булыйк, кулга кул тотып бергә яшик, кулга кул тотып бергә эшлик. Менә шул вакытта гына безнең эшләребез уң булыр. Матурлыгыбыз да үзебез өчен. Һәрбер адәм баласының акыл җигеп, әйме эшли икән, үзенә күп рәхмәтләр ишетә. И шул вакытта шушы кабердә ятучылардан алар өчен һәрвакытта да иман байлыгы килеп тора, нуры килеп тора. Менә шуны онытмагыз сез. Чисталык булдырган һәркемгә мәңгелек йортта ятучылар үзләренең хәер-догаларын җибәреп, илләребезгә, тормышларыбызга тынычлык һәм бәрәкәт теләсен иде. Районыбыз елъязмасы булган Саба таңнары газетасы, әбүнәчеләре арасында лотерея уйнатып халыкны бүләкләү бәйрәмен традициягә кертте. Ел саен июль аенда алар шушы күңелле чараны оештыра. Бәйрәм турында тулырак Гөлшат Галиәкбәрова хәбәрендә. Саба таңнары газетасын районда яратып укучылар күп. Чөнки газета районның авыл хуҗалыгы торышын, тормыш-көнкүреш белән бәйле күп кенә темаларны яктырта. Ә халык өчен үз җирлегендәге һәр вакыйга, яңалык. Газета редакциясе коллективы соңгы берничә ел дәвамында әбүнәчеләр арасында лотерея уены үткәрә, бүләкләр тапшыра. Саба таңнары газетасы мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев, Безгә һәр әбүнәче кадерле, аларны сөендерә алу, безгә дә зур шатлык, ди. Газета укучыларыбыз бүгенге көндә квитанцияләрен безгә тапшырган газета укучыларыбыз әлеге э, бүләк өләшү кичәсендә катнашалар э, һәм инде алар бүләккә ия була алалар. Э, кемнәр инде тапшырмаган икән, монда бернинди дә начарлык юк. Алар инде ярты ел дәверендә газета алып барачаклар, газета укып барачаклар, район яңалыклары белән, республика яңалыклары белән танышып барачаклар. Ләкин ни генә булмасын, бүләкләр саны чикләүле, ул инде бөтен кешегә дә җитәр дип җитә торган түгел. Шуның өчен э, без инде бүгенгесе э, кичәгә әзерләдек 38 бүләк. 38 э, абунәчебез шушы бүләкләргә ия булачак. Соңгы моментларда безнең инде ахырда шушы бүләк өләшүне башлап җибәргән вакытта билгеле булачак төгәл саннар. Әлегесе моментка безнең 280-нән артык квитанцияләребез җыйналды, тупланды. Менә халык бәйрәмгә килә, килгән вакытта үзе белән квитанцияне алып килә, без кабул итәбез. Һәм инде уен башланганнан соң, бүләк өләшү башланганнан соң бу әйбер туктатыла. Лотерея уенының иганәчеләре Шәмәрдәндә эшләп килүче Ипи Ипекәй һәм Сабадан каймак җәмгыятьләре әзерләгән бүләкләр кеше күңеленә ятышлы, барсы да йорт өчен, тормыш-көнкүрештә куллану өчен бик тә файдалы әйберләр булды. Быелгы бәйрәмне ачу тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Котузов катнашты һәм газета эшчәнлегенә, журналистлар хезмәтенә югары бәя бирде. Безнең газет һәм газет, э, газета мөхәррирләре, газета эшләүчеләр бүгенге көндә үзләренең укучылары белән очраша, алар белән турыдан сөйләшә, әңгәмәсен дә корып, э, үзләренең булган моң-зарларын да сөйләшеп алырга могытлар, тәкъдимнәрен бирергә могытлар. Безнең инде күреп торасыз, э, татар милләт телендә киңәйтелү, аны саклап калдыру буенча да бик күп эшләр алып барыла. Безнең газетабыз район, безнең район газетабыз бүгенге көндә саф татар телендә чыга. Шуңа күрә без Бельгия һәм Франция кебек илләр белән дә аралашлык итә башладык. Екатеринбургка PDF форматында китә. Без инде шактый күләм үзебезнең редакциядә алып барган эшне беләбез. Аларга инде без көндәлек яңа максатлар да куеп торабыз. Газетны яхшырту, матуррак мәгълүматлар бирү, кешеләргә кызык булган мәгълүматларны бирү. Алар бүгенге көндә үзләренең эшләрен матур гына эшләп киләләр. Лотарея уенында катнашучыларның күбесе уенда һәр елны катнаша. Өлкән буын сугыш елларында да чыгудан туктамаган газета аша мәгълүматлар алдык. Аның ярдәмендә укырга, язарга өйрәндек. Лотарея уены үткәрелмәсә дә, газетаны укыр идек, дип үз фикерләрен белдерделәр. Гәҗит инде ул безнең ул вакытта нигә авыл тирәсендә бик күп гәҗитләр килмидер инде, сугыштан соң инде без сугыш балалары әйтик. Ул вакытта гәҗит Саба таңнары газеты чыгадыр инде. Шуңа күрә без аны акча булмаса да тырышып яздырып аладыр юк. Инде без ике малай үстек инде, абый бар иде. Шуннан безнең бөтен кем әйтмешли Көн күрмеш, бөтен матбугат, бу вакытта радио да юк, телевизор да юк, бер нәрсә юк, менә шул только бер гәзит. Без шуңа күрә аны кызыксынды укыдык. Газет күптәнге дус, ул вакытта да дус булгандыр, хәзер дә дус. Ничек танышканын хәтерләмим инде. Укып чыгып, эшкә килгәч клубка яздыра башладым да, шуннан соң эштән чыккач үзем алдыра башладым. Икесе дә күңелле инде. Газет уку да күңелле, монда катнашу да күңелле. Гәзитне көтеп торабыз инде, сен килсен генә тизрәк дип. Иң башта шул сала таңнарына ябышам инде, анда хатын белән икәүләшеп, ул да хәзер икебез генә инде өйдә. Иң башта беренче битеннән инде, шул беренче битеннән соң минем иптәш арт ягына итә инде, икенче бит ул якта минем рәттән укып барасы килә үзе. Лотереяда катнашканым юк иде. Үзем бәк теләп итәдер идем инде, катнашасы киләдер иде, быел менә килдек. Үз гомеремдә бер мәртәбә катнаштым, анда да оттым, рәхмәт. Мин отуга өмет итмим. Бәхет эше. Лотерея уенында беренче отыш Олы Кибәче авылыннан Рәис Гаязовка чыкты. Ул арада Роза апа Хөснетдинова да бүләккә ия булды. Үзенә генә түгел, киявенә дә бүләк чыгуга шатланды. Рәхмәт шушындый бәйрәмнәр оештырганыгыз өчен. Бүләк чыкты. Үземә түгел әле, киявемә чыкты. Үземнеке әле чыкмаган, чыкса ярый, чыкмаса ярый. Лотереяда э, һәр елны катнашам. Инде бу газетага языла башлаганыма 30 ел бардыр. Артыгы белән. Бер елны да калганым юк. Язылып барам, укып барабыз, барыбыз да укыйбыз. Бәйрәмдә лотереяга куелган бүләкләр менә шулай бер-бер артлы үз ияләрен таба торды. Коллегаларыбызның укучылары күп, иҗади уңышлар юлдаш булсын. Ә инде Саба таңнары газетасына язылып өлгермәүчеләр бүгеннән газетага языла алалар. Ул сентябрь аеннан килә башлаячак. Июльнең соңгы якшәмбесендә Хәрби диңгез флоты көне билгеләп үтелә. Бу көн Ватаныбызны саклауга матрос-моряк формасында үзләрен аямыйча, утта һәм суда чыныгып, авырлыкларга бирешмичә хезмәт итеп, лаеклы өлеш керткән чын ир-егетләр бәйрәме. 29 нчы июль көнне алар очрашып, кабат хатирәләр яңартачак. Ә кичә алар Саба дулкыннары телерадиокомпаниясендә кунакта булып киттеләр. Хәрби диңгез флоты көне һәр ел зурлап бәйрәм ителә. Диңгезчеләр аңа ныклап әзерләнә. Ветераннар өсләренә күркәм хәрби формаларын киеп, кабат яшьлек елларына әйләнеп кайталар. Дулкын радиосында чыгыш ясарга килгәнче, Икшермәдә эшләүче Кояшка ял һәм сәламәтләндерү лагерында ял итүче балалар белән очрашу булды һәм Лесхозда диңгезче Нургали Миңнеханов бюстына чәчәкләр салдылар. Саба районының Диңгезче ветераннар оешмасы рәисе Илдус абый Галиев бәйрәм алдыннан һәр елдагыча янып-көеп йөри, 15 ел инде шушы дулкында оештыра, һәрберсен бәйрәмгә дәшә. Һәрбер диңгезче инде үзен чын яратып хезмәт иткән икән ул диңгез хезмәтен, бу Диңгезчеләр көнен бәйрәм итүне һәрвакыт көтеп ала. Без дә үзебезнең районның хәрби диңгез флотында хезмәт иткән җегетләр белән бу бәйрәмне каршылау өчен беренче чиратта менә безнең хезмәттәшебез, дус оешма, телерадиокомпания аркылы җегетләрне шушы бәйрәм белән котлыйбыз һәм бу җегетләрне бәйрәмгә килегез дип районның военкомат ишегалдына чакырабыз һәм шушы Ишегалдында килгән иптәшләр, исем белән беркем дә чакырылмый. Анда җегермеләп, утызлап, менә былтыр шактый кеше, кырыклап кеше җыелган идек. Хезмәтен яхшы башкарган, хезмәттән кайтканнан соң гражданский тормышта үзен хезмәттә яхшы күрсәткән иптәшләрнең бер-икесен аерып, үзебезнең район хәрби комиссариаты яисә администрация исеменнән, яисә республика хәрби диңгез флоты ветераннары оешмасының яисә морской собраниенең спис грамотасы бар безнең. Шушы грамотага мин заявка биреп, бер-ике грамота белән үзебезнең якташларыбызны шушы бәйрәм белән котлап китәбез. Менә сүз уңаеннан әйтеп китим әле, 29 көнне сәгать 11-дә Саба районы хәрби диңгез флоты ветераннары военкомат ишек алдында җыелыгыз. Бәйрәмнең программасы шунда сезгә игълан ителер. Эчтәлеге ул иртәнге 11-ләрдә җыелу белән башланса, веноклар салу, Вечный огоньга, афганецларга, музейны посещать итү, военно-морской музейны һәм Саба районында һәм кайсыдыр авылларда хезмәттән кайтып, теге яисә бу сәбәпләр белән бу дөньядан китеп барган морякларның каберлекләренә барып килү тәртибе инде, аннары табигатькә чыгып туп уйнау, волейболмы, футболмы, кемнәр су коенасы килә, менә погода бик әйбәт тора бит. И әзрәк ашап-эчеп, үзләренең яшь вакытларын, хезмәтләрен искә төшереп алалар. Но яңадан тагы бер нәрсәне өстәргә кирәк. Бүгенгесе көндә инде безнең Саба районында хәрби диңгез флотында хезмәт иткән 9 егетебез республиканың Морское собрание дигән зур оешмасында член булып торабыз. Без монда член булып тору гына түгел, без взнос түлибез ел саен. Пенсионерлар, скажем, әзрәк, эшләп торучылар күбрәк. Нагрудный знагыбыз бар, удостоверение безгә бирелә һәм безгә йөкләнелә безнең уставыбыз нигезендә халык арасында, яшьләр арасында, укучылар арасында, уку йортларында балалар белән очрашып, яшьләр белән очрашып, хәрби патриотик тәрбияне алга сөрергә, флотны пропагандировать итәргә һәм хәрби хезмәткә мәхәббәт тудыру. Илдус абый үзе, әтисе, улы да диңгезче. Нәселдән нәселгә дәвам итүе игътибарга лаек. Радио эфир аша һәркайсы чыгыш ясап, хезмәт иткән елларындагы хатирәләрне яңартты. Мәртәбәле кунакларның берсе Татарстан Республикасы Диңгез җыены иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары Габделхәмит Абдуллаҗанов. Тумышы белән ул күрше Арча районының Кырлай авылыннан. Авыл егете ничек хәрби флотка барып ләккән? Әлеге сорау белән без аның үзенә мөрәҗәгать иттек. Минем әти 1951 елдан 55 нче елга кадәр Северный флотта, морской флотта хезмәт иткән, 5 ел хезмәт иткән. Менә мин кечкенәдән әтинең бушлатын, әтинең тельняшкаларын карап, ул чормада безнең һаман саен әтинең бушлаты эленеп тора торган иде. Аның формадан төшкән фотографияләре бар иде, менә шуларны карап. Аннан соң мин 6-7 классларда уже диңгезгә барасым килеп, шулай итеп нитеп әзерләнеп, аннан соң унны бетергәч, бардым Севастопольгә. Моннан 2000 дән артык километр, 2500 километр Севастопольгә барып, Севастопольдә кердем уку йортына, Севастопольское высшее военно-морское инженерное училищега. Анда бер урынга 7 кеше иде. Менә мин Татарстаннан Харьковта очраттым безнең Татарстаннан бара торган балаларны. И алар Казан малайлары икән, 12-13 малай, шулар белән бергә барып кердек. Ул Казан малайлары берсе дә керә алмады, ә мин авыл малае экзаменнарны биреп, шушы военно-морское училищега укырга кердем дә, 80 нче елда укып бетердем 5 ел. И аннан соң 23 ел хезмәт иттем Северный флотта. Башта мин ядерный реакторны идарә иттем. Аннан соң уже соңысында уже зам командир атомной подводной лодки Казан булдым. 97 елда үземнең подводный лодкага президент Татарстанга обращаться итеп, мин исем куштык. Безнең подводный лодка 97 елдан бирле Казан исемене булды. Менә сезнең районнан да хезмәт иткән малайлар бар. Мин алар белән сезнең Сабаның икенче мәктәбендә музей ачканда ул малайлар килгәннәр иде. Алар мине танып алдылар, итеп менә бергә һаман саен. Аларның исемнәре миңа менә сезнең якташыгыз, безнең бүгенге көндә булган президентыбыз бәйрә ярдәм итте. И мин алып кайттым 1900 2010 елда алып кайттым үземнең рубканы алып кайттым подводный лодканың. И хәзер Парк Победада безнең памятник булып тора ул рубка. И анда бөтен исемнәр язып куйган, бөтен хезмәт иткән шушы подводный лодкада хезмәт иткән подводниклар и сезнең якташларыгызның да анда фамилияләре бар. Безнең бу бик зур бәйрәм. Менә шушы хөрмәттән мин ишеттем сезне монда 9 районга сез вещать итәсез икән. Минем бигрәк тә үземнең Арча районнарын, Әтнә районнарын, сезнең Саба районнарын, бөтен хезмәт иткән, флотта хезмәт иткән кешеләрне барыгызны да шушы бәйрәм белән котлыйм. Сезгә тыныч тормыш, тазалык, саулык, саулык и диңгезчә әйбәт ни и 7 футов под килем сезгә барыгызга да. Менә бүгенге көндә безнең 40 меңгә якын кеше флотта хезмәт иткән. 40 меңгә якын. Менә бөтен әгәр Советлар Союзына карыйбыз икән, безнең военкоматта 40 меңгә якын. Менә минем уже шушыннан мин пенсиядә уже 16 ел пенсиядә. Мин бер 20ләп, наверное, кешеләрне үземнең туганнарымны җибәрдем флотка хезмәт итәргә. Черноморский флотта, Балтийский флотта, Северный флотта хезмәт иттеләр. Барсы да бик әйбәт итеп хезмәт итеп кайттылар. Безнең Татарстанның хезмәт иткән кешеләрне барсын да командирлар бик каты әйбәт, алар бик яхшы хезмәт итәләр диләр. Без потому что әле генә менә Северный флотта булып кайттык июньнең ахырында. Мин июньнең башында булдым Черноморский флотта. Бөтен командование безнең призывникларны бик мактыйлар. Мин үзем икенче буын флотта хезмәт иттем, әти дә флотта, мин дә, и минем малай да хәзерге көндә офицер булып Черноморский флотта хезмәт итә. Мин уйлап торам, үземнең оныкларым да флотта хезмәт итәм дип, потому что мин флоттан бүтән менә үземнең формамны киям икән, уже бөтенләй икенче төрле үземне хис итәм. Нәкъ элеккеге 18 яшьлек вакытлар искә төшеп китә. Әле безнең яшьләр, яшьләр 19 ярым гына, шуңа күрә без 60-тан артсак та, без бер дә картаймыйбыз, потому что безне флот яшәртә безне. Хәрби диңгез флоты көне ил буенча билгеләп үтелә, аерым шәһәрләрдә парадлар үтәчәк. Безнең районнан да Казан шәһәренә бер төркем диңгезчеләр бәйрәм чарасына юл тотарга әзерләнә. Республика оешмасында член булып Җаваплы шушы вазыйфада эш башкаручы җегетләребез, район хакимияте безгә кечкенә автобус бүлеп әйтте, без Казанга, Татарстанга, менә Хәмит әфәнде аны радиодан тапшырганда әйтеп китте инде, Парк Победада үзебезнең Татарстанның башкаласы исемен йөрткән Казан исемле подводный лодка үз срогын үтәгәннән соң, аның өске өлешен, рубкасын, Казанга кайтып урнаштырды безнең оешманың шушы актив кешеләре һәм район хакимияте ярдәмендә, булыш, то есть э, республика җитәкчелеге ярдәмендә шушы рубка янында җыелабыз. Шунда безнең концертыбыз да була, үзебез дә выступать итәбез концерт номерлары белән, безнең ансамблебез бар һәм безнең оешма Шушы бәйрәмне Казанда шушылай каршылый. Без шунда барырга җыенабыз делегация булып. Төрле телдә аралашсак та, төрле милләттән, диннән булсак та, безне дуслык берләштерә. Россиядә, шул исәптән башкалабыз Казан шәһәрендә булып үткән дөнья чемпионаты моны тагын бер кат исбатлады. Ә шушы көннәрдә чит ил туристлары Саба районына да сәяхәт кылды. Гөлназ Вахитова сюжеты. Байлар Сабасында яшәүче Сафиннар гаиләсе чит ил кунакларын каршы алу максатыннан аш бүлмәсендә кайнаша. Резидә апа килене Альбина белән татар халкының милли ризыкларыннан торган мул табын әзерли. Санаулы минутлардан Казан шәһәрендә яшәүче төпчек улы Илнар Австралия, Канада һәм башкалабызда яшәүче дуслары белән кайтып җитәчәк. Атна саен диярлек бергә эшли торган егетләрне алып кайта. Монда аларны без көтеп торабыз инде, өчпочмаклар пешереп, менә пицца пишебез бар, пицца пиштә пиццалар пешерәбез инде, ул ярата, малайлары да яраталар, бизе белән чәй эчәргә яраталар алар. Менә шулай итеп, аларны менә шулай итеп әзерләп, көтеп торабыз. Бу юлы инде Америкадан килгән иптәш малае үзен дә чакырган аны. Шунда барам ди, башта безгә кайтабыз әле, мунчалар керәбез, ул русский баняны ярата икән ди, татарский баня белән русский баня бердер инде, рәхәтләнеп, чабынып, шулай итеп китмәкче булалар инде. Кайтсыннар, мин аларны бик көтеп алам. Атна саен кайталар алар шулай. Менә хәзер кайтып җитәргә тиешләр. Күңелле очрашу озак көттермәде. Дөнья чемпионатына дип Австралиядән кайткан Ник Росси һәм канадалы Даниэл Кларк, Илнарның башка дуслары йорт хуҗалары белән чын татарларча кул биреп күрештеләр, хәлләрен сораштылар. Безнең халык кадерле кунакларны иң элек тәмле чәй белән сыйлый. Бу юлы да әлеге йолага тугры калып, Чит ил вәкилләре мул табын артына үтте. Пицца. Пицца. Ты можешь попробовать, ребят? Ага, ага. Is it tasty? Delicious. Yeah. Yummy. You try it? Okay, good. He's from Australia, Nick. He just tried to. Хорошо. Аларны биредәге һәр нәрсә кызыксындыра. Сәяхәтнең төп максаты татар мәдәнияте, татар авылының тормыш, көнкүреше белән якыннан танышу иде. Милли ризыкларыбыз, чәк-чәк, өчпочмак исә аларда аеруча җылы тәэсир калдырды. Әле моңа кадәр беркайда да татып караган юк иде, ди австралияле Ник Росси. Very nice. Кремль очень красивый, очень все было классно, все люди очень такие дружелюбные. Kremlin very beautiful, different culture, learn Tatarstan culture. Разная культура, то есть это отличается от русской культуры, то есть это какая-то обособленная культура. And you also learn about Russian culture. Они также, ну, как бы знают что-то о российской культуре. Meet some good friends, good parties. То есть можно там завести новых друзей, вечеринки, участвовать в вечеринках. Very pretty girls. Красивые девушки. Илнар һөнәре буенча югары белемле төзүче инженер, ләкин соңгы елларда ул барбершоп белән шөгыльләнә башлый. Ә бу егетләр белән дуслыгы якынча бер ел элек интернет челтәрендә Skype аша аралашудан башланган. Алар икесе дә туган җирләрендә төзелеш тармагында хезмәт куя. Рәсәйдә үтүче дөнья чемпионаты Ник һәм Даниил белән күрешеп очрашуга бер сәбәп булды, ди Илнар. Аларга бик кызык булды бу Кремль матурлыкларын карарга, ничек кеше яшәгәнен, бөтен шундый матурлыкларны карарга бик кызыксынып, өйрәнеп йөрделәр. Һәм шуннан соң бер вакыт аларга бик кызык булып китте, ничек ул татар авылларында яшиләр икән дип. Шәһәрдә күңелле яшиләр, ләкин авылларда ничек яшиләр микән, нинди анда традицияләр бар микән дигән шундый сорау бирделәр дә, без аларны Байлар Сабасына чакырырга булдык һәм монда күрсәтергә Байлар Сабасының матурлык, матурлыгын һәм ничек анда татар мунчасы нәрсә дигән сүз ул, ничек анда татарча дөрес иттереп теге бәлеш ашыйлар һәм анда чәк-чәк ничек пешерәләр һәм бөтен шундый традицияләрне күрсәтер өчен без аларны Байлар Сабасына алып кайттык. Һәм шуннан соң инде алар килеп җиттеләр дә, Һәм без инде аларга бөтен программаны ясадык. Алар инде билетлар сатып алдылар, футболга да барып кайттылар. Һәм бүтән төрле мероприятиеләргә бардык инде без шундый кызык-кызык инде. Һәм ахыргы безнең инде пункт именно татар традицияләрен һәм татар блюдоларын күрсәтергә. Алар киткәнче. Белемен күтәрү максатыннан Илнар Мәскәүдә, Бразилиядә, Индонезиядә дә була. Халык аңа күпләп килә, араларында танылган шәхесләр, спортчылар да шактый. Чемпионат вакытында Австралия җыелма командасы һәм башка футболчылар да чәчен аңа ышанып тапшырганнар. Җыелма командасын дип Австралиядән күп күп килделәр, күп уенчылар. Австралиядән гына түгел, бүтән командадан да. Безнең Казанда Үзебезнең барбершоп бар, Канзас дип атала ул име. Шуннан алар шуннан белделәр дә, безнең шунда урнашканны килеп җиттеләр, яздылар безгә һәм шуннан соң чиратлашып төрле командадан кешеләр килеп, аларның инде теге завышенный самооценка дигән сүз юк, киләләр дә, аралашалар да, әйдә чәй эчәбез, нитәбез диләр дә инде, и шуннан соң алар инде дуслашып, нитеп, әйдә бер-беребезгә шулай иттереп теге аралашып, шулай гына матур гына чәчләр алып, танышып беттек. Авыл җирендә очы-кырые күренмәгән эш кунакларда зур кызыксындыру уятты, печәнен дә чаптылар, урып та карадылар. Chicken for dinner tonight! Сафиннарның шушы урамда гына яшәүче әбисе белән бабае кунакларны кайнар мунча ягып көтеп торган иде. Чын татар мунчасында парлануны егетләр күптән көткән, хуҗалар үзләре дә дулкынлана. Ачык, күңелгә ятышлы үзләре, дип көлә Зәкия әби. Зәкия апа, моңарчы чит ил кешеләрен күргәнегез бар идеме? Юк шул, күргәнебез юк ие, күрәле нинди ачыклар, нинди матурлар. Шаккаттым күреп. Шундый ачык. Әле берсе татарчалап тагын исәнләште. Каян та өйрәнгәндер ул аны. Әйе, моңарчы чит ил кешеләрен телевизордан гына карап Әйе, шулай булмый инде без кая барган инде. Күргәнебез юк, иә. Ошадылармы соң? Шундый ошадылар. Алла ачык кешеләр әстә. Тагын шулай мунчалар ягып көтәчәксезме? Әйе, шулай килсеннәр, килсеннәр, көтәрбез. Байлар Сабасында кунакларны таң калдырырлык урыннар шактый. Сабинка яр буенда алар иркенләп ял итеп йөрде. Канадалы Даниил Кларкка Байлар Сабасындагы Инфраструктура да бик ошаган. I loved the баня. Ему очень понравилась баня. The park is beautiful. Парк очень красивый, то есть вот эта вся, вот эта вот вся набережная очень красивая. And family was very welcoming to us. Семья очень приветливая, очень дружелюбная, все очень приняли так, что, ну, очень приятно было, гостеприимно. Еда татарская What понравилась? about Russian cuisine? Ah, wonderful. Like, Прекрасно, прекрасно. I can't remember what it's called. Эчпочмак. Эчпочмак. А, он вспомнил только что сейчас, что ему больше всего понравилось, это эчпочмак. Татарский эчпочмак. And чак-чак. И чак-чак, то есть For это dessert. как, ну, как десерт. Что он может пожелать сабинцам? What do you say to locals? It's a beautiful park. I like how there's always nice parks for children and all the parks here. It's Он может very пожелать good. то, что, чтобы здесь сделали очень красивый парк, чтобы он благоухал, то, что все люди, которые здесь, они как бы, ну, получали удовольствие от этого парка, то, что они бы занимались здесь своими любимыми делами. Yeah, beautiful village. Красивая деревня. Ну, все, поселение села, ребят. Тәрҗемәче булып кайткан Рөстәм Вахитов Тольяттида туып үскән, ләкин татар җире аның гореф-гадәтләре Татарстанга чакырып кайтарды ди. Инглиз телендә ул иркен аралаша, хәзер ныклап испан телен өйрәнә башлаган. Я знаю английский язык, потому что я смотрел очень много фильмов. Я не учился нигде, я не учился ни в одной школе. А, я учился временно, но я смотрел просто фильмы в оригинале. То есть я не смотрел их с переводом, то есть я смотрел их в оригинале. То есть 90% фильмов, которые продюсируются вообще в России везде, на английском языке. Я смотрел их с субтитрами. Сначала русскими, потом английскими, потом вместе, а потом я просто без субтитров смотрел, потому что я все понимал. Вот. Потом я встретил вот этих замечательных людей, австралийцы. Я за время чемпионата, я, наверное, приютил около 30 иностранцев. Аргентинцы, чилийцы, с Перу были, австралийцы, США были, с Нью-Йорка, вот эти с Бруклина, с русского района. Очень много иностранцев, с Австрии тоже были, с Новой Зеландии. Россия дружелюбна, Татарстан особенно. Вообще Татарстан занял первое место по России по дружелюбию, по гостеприимству. То, что здесь реально все организовано, стадион самый красивый, люди самые приветливые. Ну, как бы я не хочу обидеть другие города, я просто хочу сказать, что в Казани более Ну, у нас гостеприимно. Татарстан особенный, лучше. Да, лучше, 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 да. То есть, поэтому я бы хотел сказать, что здесь такой небольшой такой, ну, центр, центр именно интернациональный, где собрались большинство болельщиков, особенно колумбийцы. Я люблю Колумбию. Почему я надел Колумбию? Потому что это мой подарок моего друга, колумбийца. Кстати, про колумбийца забыл. Кстати говоря, перед матчем Польша-Колумбия, ребята у меня, я приютил к себе двух ребят. Один колумбиец, другой поляк. Они спали в разных комнатах. Они спали в разных комнатах, и я думал, что они подерутся, но нет. Все нормально, они не подрались, они вместе отдыхали. Дөнья чемпионаты безне кабат берләштерде, халыкларны дуслаштырды. Һәм бу ике арадагы күпер мәңге сакланыр дип ышанасы килә. Чит ил кунаклары безнең районга тагын кайтабыз дип вәгъдә бирде. Кабат очрашу Яңа ел бәйрәмендә булачак. I love you, богатые забые! Кайда гына булсак та, кемнәр белән генә аралашсак та, бер-беребезне хөрмәт итеп яшик. Бүгенгә менә шушы яңалыклар иде. Алда реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы. Очрашырбыз.